Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Заһид Мәхмүдинең Калканлы Идел дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез күренекле нәфис сүз остасы, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Айрат Арслан укуында ишетерсез. Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәте куәтлерәк булган кеше генә дөньяга бирелмәс. Һәм үлем вакытында иманын саклап калыр. Ул үлемне Аллаһ белән очрашу дип көтеп алыр. Үлемнән курыкмас. Үлем алдыннан дөньядан бөтенләй ваз кичү яхшы гакыйбәтнең билгесе. Димәк, иманнарын югалту һәлакәтеннән сакланырга теләүчеләр бидгать юлыннан ерак булып, Коръән вә хәдистә булган нәрсәләргә инанып һәм калебләрендә Аллаһка көчле мөхәббәт булдырырга тиешләр. Язучы Заһид Мәхмүдинең Калканлы Идел дип аталган кыйссасыннан өзек тыңлагыз. Кыйссадагы вакыйгалар 1552 елны Явыз Иван гаскәрләренең Казанны алган көннәрнең канлы фаҗигасын чагылдыра. Укыш таңга кадәр дәвам итте. Ул шундый рәхимсез булды ки, казанлылар да, сан ягыннан берничә тапкыр күбрәк урыслар да тәмам хәлдән тайды. Сыпайлар инде дошман белән маңгайга маңгай килмиләр. Аны кайта-кайта сул һәм уң кулдан гына турыйлар. Төп авырлык аламанчылар җилкәсенә төшә. Көч һаман саен азая бара. Акрын-акрын елгага таба чигенә торгач, казанлылар сафы тагын да сирәгәйде. Шулай да каршылык күрсәтерлек кенә мөмкинлекләре бар иде әле. Тик камышлык арасында яшеренеп торган атлы укчылар килеп чыккач, эшләр җиңелүгә таба китте. Көч-хәл аякта торган казандылар өстенә сәрпи уклар яудырдылар алар. Атлар да, адәмнәр дә бер-бер артлы кырыла торды. Көн уртасы җиткәндә Хәмид шәех морза исән калган 50-60 яугире белән һичбер ышыксыз калган хатын-кызларны һәм балаларны уртага алып, калканлы боҗра хасил итте. Урысның сәрпи укларын вакытлыча гына булса да тотып тора алдылар алар. Кычкырыш, елаш дәвам итте. Хатыннар һәм балалар бер-берсенең исемнәрен атап, исән калган туганнарын, якыннарын барладылар. Дошман угы аларны да каты кырган иде. Ниһаять, тынлык. Дошман кара болыт кебек яуган ук яңгырын туктатты. Алгы тарафта атка атланган нәфрәтле воевода күренде. Ну что, сдаешься, бек? дип акырды ул галибәнә тавыш белән. Казанлыларның шундый рәхимсез каршылык күрсәтүенә исе китте аның. На колени! Морза башын югары тотып, жылдап җавап бирде. Татар тезләнми! Тукыш тәмам. Моны ирләр генә түгел, хатын-кызлар да яхшы аңлады. Исән килеш бирелсәләр, барысын да коточкыч үлем көтә. Яугирләр тәмам хәлсезләнде. Аларның инде хатыннарны, балаларны гына түгел, үзләрен дә якларлык көчләре юк. Газизләрем! Бу Хәбиб Җамал тавышы иде. Мәлгуннәр тырнагыннан һәлак булганчы, Иделсу кочагында җан бирүең мең тапкыр артык. Әйдәгез минем белән. Курыкмагыз, туганнарым, тиздән барысы да бетәр. Алла безнең белән. Яугирләр бикәнең бу сүзләрен ишетеп, имәнеп калдылар. Тагын кычкырыш, елаш башланды. Балаларын җитәкләгән хатыннар да, әле яңа гына яши башлаган сылу кызлар да акрын гына суга кереп барган бикә артыннан иярделәр. Бөтен дөньяны үлем тынлыгы биләп алды. Ирләр мышык-мышык елап, аларны күз карашлары белән соңгы юлга озаттылар. Күрәләтә һичбер гөнаһы булмаган хатыннарын һәм балаларын салкын су төбенә җибәрү ай-һай авыр иде шул. Ләкин нишләмәк кирәк, алар өчен бу үлем күпкә җиңелрәк шул. Морза, нишлиләр анда? диде сукрайган Әбүбәкер. Тукышта кылыч белән аның ике күзен чыгарганнар иде. Алар бик каты сызлаганга, ул әледән-әле ыңгырашып торуда булды. Бөтенесе дә тәртип, Әбүбәкер. Морза җиңе белән күз яшьләрен сөртеп, кулын аның җилкәсенә куйды. Моңайма, мин синең белән. Морза, нәрсә? Болай гына Әбүбәкернең тавышы калтырап куйды. Тавышыңны тагын бер ишетәсем килгән иде. Ул шулай дигәч, Хәмид шәехнең йөрәге өзелеп төшкәндәй булды. Акылдан язган кешедәй илереп-илереп кычкырып җибәрде ул. Бәхил булыгыз, балакайларым! Саклап кала алмады сезне карт морзагыз. Ходай каршына килеп баскач та гафу итмәм үземне. Кичерегез мине, зинһар. Су инде аларның билләренә җитте. Нинди сәер тынлык. Берәү дә еламый. Нигә еламыйлар? Еласыннар иде ичмасам. Еласалар болай ук авыр булмас иде Хәмид шәехкә. Бүтән җиргә килмәс өчен, бер-берсен күрмәс өчен китеп барышлары бит. Шулай бөтенләйгә үк аерылышалар микәнни? Булмас, алай була алмый ул. Алай булырга тиеш түгел. Яшә, яшә дә һәм кинәт Хәбиб Җамал үзенең нинди коточкыч югалту ясаячагын аңлады морза. Ул инде башка берни дә күрми һәм белми иде. Соңгы мизгелләр узып бара, ә ул аңа үзенең сөекле хатынына соңгы хушлашу сүзләрен дә әйтергә оныта язган. Исән калган йөздән артык хатын-кыз һәм бала-чага арасыннан бикәне дә, кызларын да абайлый алмады ул. Хәмит! Аның тавышы бу! Хәмит! Бетте. Барысы да бетте. Хәбибҗамал инде юк. Балаларын кысып-кысып кочаклаган соңгы хатыннар су төбенә китә башлагач, воевода кычкырып җибәрде. Остановитесь! Что вы делаете, глупцы? Ул да елый иде. Күрәсең, аның да күкрәгендә адәм җаны тыпырчына әле. Не надо этого делать! Я дарю вам жизнь! Ах, алданрак әйтсә иде ул бу сүзләрне. Әмма су өсте инде тып-тын. Барсы да төптә. Шулай булгач, нинди йөзең белән исән калырга була, ди? Ниһаять, яугирләр дә артка чигә-чигә суга керә башладылар. Куырып, өтеп ала торган көзге салкын су инде аларның иякләренә җитеп бара. Барысы да бер-берсенә соңгы хушлашу сүзләре әйтәләр. Хуш, морза! Хуш, Әбүбәкер! Хуш, Солтангали! Габделкәрим, хуш! Хуш, Мирсәет! Исе акылы киткән воевода һаман кычкыруында булды. Ул чыннан да елый иде. Все кончено, дип мыгырдады воевода, җиңе белән күз яшен сыпырып. Глупцы! Идел суы ага тору, Кыя төби ага тору. Балык тәлим бака тору. Үләндә кыйкүшәре. Балык тәлим бака тору. Үләндә кыйкүшәре. Берара вакыт узгач, су өстенә бөрмә бизәкле җиңел калканнар йөзеп чыкты. Алар артыннан ук хатын-кызларның һәм балаларның кызыл, ал, сары, зәңгәр яулыклары, кәләпүшләре, уенчыклары йөзеп чыга башлады. Аларның һәркайсы явыз дошман күзеннән яшеренергә теләгән сыман калканнар янынарак елыша иде. Шул мәлне су өстендә сәер балкыш барлыкка килде. Җемелдәп очкан кечкенә генә йолдызчыклар һаман саен һавага күтәрелеп, күз яуларын алырдай матур, гүзәл, мәхәббәтле, нурлы зат сурәтен хасил иткәч, урыс кыргынчылары мәс китеп, чагылган күзләрен бер куллары белән капладылар да, ухылдаша-ухылдаша чукына башладылар. О, Боже, прости нас, прости грешных! Аннары гади адәм баласы башына сыймаслык гайре табигый хәл булды. Әле яңа гына су төбенә киткән хатын-кызлар, бала-чага һәм батырлар акрын гына су өстенә күтәрелеп, нурлы зат кочагында югала башладылар. Алар барысы да йокыга киткән кешеләрне хәтерләтә иде. Менә бөтен болынга күңелгә рәхәтлек бирә торган илаһи тавыш яңгырады. Вә иләйһи торҗагун. Урыслар тезләнеп башларын җиргә төрттеләр. Прости нас, прости грешных, Господи! Әлеге тамашаны күзәтеп торган воевода моңсу гына әйтеп куйды. Нету нам прощения, братцы! Хватит! Ухожу в монастырь! Иманлыга үлем юк. Нурлы зат кочагында югалган әрвахлар инде ямь-яшел тау итәгендә басып торалар. Күк йөзе зәп-зәңгәр. Кояш та нәкъ баш очында. Монда җәй урталары икән. Талгын гына искән җылы җил йөзне иркәли. Тау өстендә күз яуларын алырдай җиде баганалы алтын капка җемелди. Каядыр ерактан, бик ерактан моңлы мөнәҗәт ишетелә. Пәйгамбәрләр сабыр иткән, сабыр итеп әҗир алган. Кабул ит син пак рухымны һәм ярлыка үзең, Аллам. Әрвахлар барсы да яшәргән, һәр кайсының йөзеннән нур агып тора. Хатынын һәм балаларын җитәкләгән Хәмид шәех тә, Сайман Әбүбәкер дә, Нүкәрләр башлыгы Мирсәет тә бар алар арасында. Берәү дә сөйләшми. Һәркем сихерләнгән кебек бәхетле елмаеп, тирә-юньдәге матурлыктан, җиде баганалы серле алтын капкадан күзләрен ала алмыйча үргә атлавын белә. Аларның догалары барып ирешкән Ходай капкасы бу. Димәк, илаһы аларны ташламаган. Димәк, үлем бөек яшәешнең дәвамы гына. Ә бу дәвамга аларның барсы да лаек. Коръәнле халыкка үлем юк. Аның киләчәге якты һәм бөек. Шуны исеңдә тот, адәм баласы. Җирдә күпме генә җиңүләр яуласаң да, күпме генә алтын көмеш тупласаң да, ахыр көнеңдә Тәңре генә синең юлдашың була ала. Сез күренекле нәфис сүз остасы, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Айрат Арыслан укуында Заһид Мәхмүдинең Калканлы Идел дигән хикәясен тыңладыгыз. Программа Татмедиа республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.